Hayırlı gün dostlar. Менә кичәдән бирле диңгез волнует сәлемендә бик нык кына иттереп әйткәннәр иде бит инде штормовые предупреждения дип. Табигать үзенең бөтен халәтен дә күрсәтә. Ну, зато инде диңгездән шундый яхшы һава килә. Ют белән насыщенный һава. Монда инде күбесе яр кырыйларында шул диңгезнең шул дулкыннарыннан чыккан һаваны инде суларга специально баралар. Менә шулай диңгез бүген бик характерлы. Кичә моның хәтле үк түгел иде, әлбәттә. Бүген инде менә шулай дулкынлана. Мин инде һәр вакыттагыча 9-нчы этаждан гына төшерәм. Әле яңа гына бик әйбәт процедура узып кайттым. Океан дип атала, подводный массаж инде ул. Теге аяк табаннарыннан алып, кулның бармак очларына хәтле бүтән җиргә әйбәт иттереп подводный массаж ясатып кайттым, Аллага шөкер. Процедуралары бик әйбәт. Менә шулай диңгез менә дулкынлана, тегеннән ерактан килә дә инде шулай китереп бәрә, кичле иттереп. Hayırlı günler dileyim barыгызга да.